Ото сахаты студент төрттә чинни калтаска керегер сатор көмөнен тарыхын болуга бутунан бүгүн астыды бир студиядә тәрсиһили кепси келдиләр. Жокускада батагай төмсү халаячта Фанасий Фанасьевич Колесов, уанна Николай Таскатнан туймада стадион директоры Дмитрий Васильевич Васильев жүстердән. Атанча билдерин күтү жоо сатор көмөнен дә Николай Таска төрә бүгүн күнгә тарыхын булукта бу кахан канна уна тух тарыхын болар. Бу тарыхын бу мыйнагыз күнгәр туймада стадион инер Николай Николаевич Тарскай Бүгүр 11 жаштан себеп көзөрбөтүн урудун тарыхына болууга салынды 11-тен. Аны түбө чоттагы жыттыр бүтүн кетебит. Мына бу 11 аң арттан стадионга кирем бир круг камы орок такпыт. Круг почотта жеп күн почотта круг деп курдук. Мына ол кенттен сразу 12 жаштан футбол курук дейди. Көйү кубуга ген аналлах футболга на тарыхын болуу. Турнир ыдылыкта. Ото хамандылар кайы хүмәндәнләр ду, әбәтер онны кәлән дә хүмәндә. Онны ким бала хаманды барды кыттар, үзе дәтен үзе билдерли үтә заявканы үзе аны халамыда. Басты үзе хала. Ото билдерен күтү бүтүн мәҗлес стадионыга дә Николай Таскай атыңгырлан тораш. Онны күте сүрдә кулыкан. Чез бучот булар, эне барытын бу аңардас бу бидәдән кырдыкка дихнәлек улу спорт сакавыт сирин спорт таптачылары бары турушу бут күүнен 2015 жыл 6 ай 12 күнүгөр республикабыт багылыга Европа наши Борисов урагынан бу үрдүк айткерилди бите туймада студиону бар онно ингерилди битин кенне сүрбө 2 жыл 6 ай сүрбө 2 күнүгөр студиону мемориальный доска ден турулду бута Açılır kalsa büyüğün oğulları gitti. Ete büyüğün oğulların tuhunan eme tuhunan istoriye. Ete büyüğün oğulların gelen bılırın Geti Aziye. Mezunurodna anyu inine ağay. Besin bir günü ver. 2016 sıllakka duymada stüdyon kiritiger. Ete büyüğe tururulan. Bilgince etergallı behege bu sporda taptaşlar. Республика бары общественная турушубут ситен котон этергыл бу себепке жер бөтүн уруу ден терентерилер этинне колбут якын барым бу күн аксыстылага Николай Николаевич Тарскай билерге курдук өмөйүн агыш күнү бер тынчы тогуш сүбөтөс лакы төрөбүтө усалдан улуун батагын хелегер этинне төрөбү дүйтө батагыга эмие тынчы тогуш сүбөтөт метрге кросс сүрү ытыллар. Этинне эки тирен теңинен бүгүн барыктак жен. Бехиги буланны бут. Онотон бүгүн түгөннен туганан бу келин сынылан токудан курдукка Hürde galbak kıyı turur suuta, sürde galbak uhun biremeğe bu ayetin erilliydiger ılbı cıngı varılırlar maktana büt. Onunla bu behege deputap büt, iltümenge deputap büt, iltümen spikerger Jurko Aleksandr Nikolayevşka, uluspu bağlıgır Pedotov Alexey Vasilyevşka, onunla konечно bu jahalat ağır büt behege Respublika bağlıgır Borisov Igor Apanasyevşka. Kıcık nurotların tuhugar bu mannık күстәк үләне ыгданнар. Бүген дә бу мәннәк аксыз чыгылага ыгдары олор төрә әһәмит булыкта аны бар гытының рабыт. Сәбит күндә көрәчләр бит истеп күреп булакатна, мәгъмин агыз күнегәр каяндагыны тирәндәргә кәлән кәхтәк кытыны алар гытының рабыт. Бүген хәстәгенә читап кытыр мактана бит, я хәстәләре дөрөгәне мәгърәбәт.